Федераль Сабантуйга әзерлек милли бәйрәмебезнең Мөслимдә үтәсе билгеле булу белән башланды. Ык бу ярым әсеше стартылып, элек ташланды хәлдә булган 60 гектар мәйданда төзелеш эшләре барды. Сабантуй булачак мәйданда 10 мең кеше сыйдырышлы зур амфитеатр һәм 5 мең кешегә исәпләнгән кече амфитеатр, ипподром эшләнде. Яктырткычлар урнаштырылды, сәүдә мәйданчыклары 6 сәхнә ясала, күргәзмә мәйданчыклары эшләнә. Биредә бүген төкләндерү, буяу эшләре бара. Элек безнең инде ташландык булган чүплек урыны, этик шаршы сулар түгә торган урыннар бүген инде иң гүзәл урыннарның берсе булып тора. Һәм инде менә 5000 урынлык һәм 10000 урынлык амфитеатрлар төзелеп килә. Ат чабышы урыннары булачак. Аннан тыш инде кунак кабул итә торган, халкыбызны кунак итә торган суды урыннары майданчыклары белән эшли торган бик матур урын булыр дип торабыз. Татар авыллары Федераль Сабантуй беренче тапкыр Татарстан җирлегендә Мөслимдә узачак. Бәйрәм тасыр төзелүгә 100 ел тулуга багышлап үткәрелә. Әлбәттә кичектерилде, аның сәбәпләре барыбызга да билгеле, ләкин ничек кенә булмасын, бу бәйрәм булачак. Бу бәйрәмне без быел Алла бирсә айның кайсы айында булса да бәйрәм итәрбез дип уйлыйм. Инде районның әзерлеге моңа бүгеннән бу Сабантуйны билгеләргә мөмкинлек бар. Кунаклар Татар авыллары Федераль Сабантуйына әзерлек белән танышты. Бәйрәм үтәсе мәйданда эш барышы белән кызыксынды. Берештән кунаклар мәдәният объектлары, туган якны өйрәнү музее, батырлар йорты һәм үзәк китапханәдә дә булды. Татарстанда ничек уздыралар икән дигән, алар үзләренчә бер үрнәк Сабантуй буларак көтәләр бу Сабантуйны. Без аны шулай булыр дип уйлыйбыз да, чөнки мөслимләрнең әзерлеге моңа ишарә ясый, моңа лаек булачагын күрсәтеп тора. Урыны да матур сайланган, бик күп эшләр эшләнгән, җир эшләре, төзүләр бара, халыкка ял итәр өчен, халыкка чын татар бәйрәме ясар өчен бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган. Татар авыллары Федераль Сабантуйның төгәл датасы әлегә билгеле түгел. Коронавируска бәйле ул кичектерелә. Бөтен дөнья татар конгрессы җитәкчесе Ринат Закиров сүзләренә караганда, бәйрәм быел җәй узачак. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.